Азнакайда Чатыртауда жыйын исемле Түрки халык ижаты фестивале узды. Анда Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Ленар Хакимҗанов, татар халык әдипләре Марсель Галиев, Газинур Мурат катнашты. Фестиваль театраль тамаша белән башланып китте. Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин Ирак араларына якын итеп килгән барча кунакларга зур рәхмәтен белдерде. Инде быел гореф-гадәтләр елы, шулай ук инде милләтләр елы бит инде өзебезнең республикабызда шул уңайдан инде шушы зур бәйрәмне матур итеп үткәрәбез. Дус тату яшәргә, үзебезнең гореф-гадәтләребезне, телебезне, динебезне беркайчан да онытмаска, балаларыбызны дөрес иттереп тәрбияләргә, үстерергә, агнатырга ул безнең бурыч. Татар эстрадасы йолдызлары Равил Галиев һәм Фирдания Хайруллина фестивальнең үзгә бизәге булды. Җыенда Татарстан, Башкортстан республикалары, Оренбург, Самара өлкәләреннән килгән 50-гә якын фольклор коллективы. Хезмәтлеге, үзенчәлеге бу бәйрәмнең менә көн рәвештә халыкчан булу. Монда безнең милли киемнәрдән безнең яшьләребез дә, олыларыбыз да, балалар да милли кием белән, милли уеннарга без карап иттек, өйрәтәләр, күрсәтәләр. Үзебезнең милли биюләр, милли җырлар, шуннан да инде безнең бу үзебезнең мәдәниятебезне, гореф-гадәтләрне, традицияләрне яңарту, халыкка таратуда бик зур өлеше бу бәйрәмнәр. Гаҗәеп булды. Безнең халыкны birleştirip торганда бер шарал инде бу. Бездән килгәннәр, Башкортстан якларыннан килеп чыкканнар, үзебезнең бу Татарстан yılıp kılgan kaynak. Bu şimdi şahlar, onlar her ortada halkın kumulünden inceleri birdenbek kıyısı yata. Чатыртау итәгендәге мәйданда төрки халыкларының конкурсын чагылдырган аланнар, кул эшләре осталарының күргәзмәләре, мастер-класслар оештырылды. Еллар эштәмине Чатыртауда шушындай бик матур фестиваль уза икәнлеген. Шуңа күрә бик киләсе килде. Безнең мирас төркемебез бар, фольклор төркеме. Ул безнең укытучылардан тора күбрәк. Шушларны алып килеп күрсәтәсе килде. Бик табигате матур. Мин аны карадым. Үткән елның фестивальне бөтенләй карап чыктым. Бик матур уза икән. Приехали с мастер-классом на ткацком станке. Привезли тканные коврики. Бу бәйрәмнәрне яратып киләбез. Төрле милләтләр кушылуга шатланабыз. Милли киемнәрне, милли азыкларны күрүгә шатланабыз. Дөньяның киңлегенә, табигатьнең матурлыгына, хозурлыгына шатланабыз.